13 декабрьдә Теләче районы Айдар авылында 1921-24 елларда Татарстан Үзәк башкарма комитеты рәисе булып эшләгән Рәүф Сабировка мемориаль таш куелды. Репрессия чоры вакыйгаларына якты истәлек калдыру йөзеннән әлеге таш Рәүф Сабировның туганы Замир Петров һәм аның гаиләсе тарафыннан әзерләнгән. 27 яшендә республиканы җитәкләгән олы шәхеснең фаҗигале язмышы халык хәтерендә мәңгегә калыр. Халыкка кайтарылган исем китабы авторы Гөләндәм Давыдова Рәүф Сабировны онытылган шәхес дип атады. Татарстан Үзәк башкарма комитетында 1920-1937 елларда эшләгән 7 рәиснең 5-се репрессияләнә, 4-се атып үтерелә. Рәүф Сабиров 1894 елда Мамадыш өязе Ялыш волости Айдар авылында ярлы крестьян озанчы гаиләсендә туа. Сатыш мәдрәсәсендә укый, Түбән Новгородта Табельче Екатеринослав губернасында шахтер булып эшли. 1921-25 елларда Татарстан Үзәк башкарма комитеты рәисе, аннары Бөтенсоюз Үзәк башкарма комитетындагы милләтләр бүлеге мөдире урынбасары булып эшли. 17 яшендә республиканы җитәкләгән кеше. Мондый кеше тарихта бүгенге көндә юк дип әйтсәк тә дөрес була торгандыр. Һәм ул аны бик авыр вакытта, халкыбыз өчен, республикабыз өчен иң авыр вакытларда җитәкләгән 21-24 елларда. Аңа кадәр күрәсез Мамадыш өязендә, Мамадышта эшләгән, яңадан Мәскәүгә барып эшләгән. Һәм минем кызганышы шулдыр. Үз вакытында иң фаҗигале язмыш, үз вакытында кул астында эшләгән НКВДның җитәкчесе Ежов аны хөкем иткән.